Чып-чын милләтпәрвәр шәхес, Чуашиядә татар милли-мәдәни автономиясе рәисе, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шурасы әгъзасы, Татарстанның һәм Чуашстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәрит Абдулла улы Гыйбатдинов җыйды. Һәм аның милләтебез өчен эшләгән эшләре бәяләп бетергесез. Чуашиядә татар иҗтимагый үзәген оештыру, аннан аны автономия итеп үстерү, дини, милли бәйрәмнәр үткәрү, моннан өч дистә еллар элек җыр-моңга гашыйк авылдашларын берләштереп, бүген инде халык исемен йөрткән Мишәр фольклор ансамблен оештыру, Урмай моңы халыкара татар эстрада җыр фестивале, Урмай Зәрия конкурсы, Арт мәдхия мөнәҗәтләр һәм тарихи җырлар бәйгесе уздыру, Шыгырдан укуларын башлап җибәрү, якташ язучылары Фәтхи Борнаш премиясен булдыру, авылның интернетта сайтын ачу, татар матбугатына республика татарлары тормышында вакыйга-яңалыкларны җиткереп бару, Россия күләмендә төрле фото, инша, рәсем күргәзмәләре оештыру һәм башкалар, һәм башкалар. Болар барысы да Фәрит Абдулла улының иҗтимагый эшләре. Ә аның төп эше, укыту. Ул, Комсомол районында урнашкан сәнгать мәктәбенең 30 ел дәвамында алыштыргысыз директоры да. Аның укучыларын бүген сез сәхнәдә күрәчәксез һәм инде эшләрен үзегез бәяләячәксез. Бүген без бергәләп караячак Мишәр татарларының җырлы биюле Кәрван мирас этник тамашасының җитәкчесе дә Фәрит абый Гыйбатдинов. Һәм дуслар, әйдәгез әле, көчле алкышлар белән юбилярыбызны бергәләп сәхнәгә чакырыйк! Рәхим итегез, Фәрит абый! Бәйрәм белән! Һәм инде бәйрәм булгач, инде безнең юбилярыбызны котларга мәртәбәле кунакларыбыз да килде. Әйдәгез, аларны сәхнәгә чакырыйк. Сәхнәбез түренә Бөтендөнья татар конгрессы Башкарма комитеты җитәкчесе Ренат Зиннур улы Закировны чакырабыз. Шулай ук Россия мөселманнары Диния нәзарәте башлыгы, мөфти Россия Федерациясе Иҗтимагый палатасы әгъзасы Әлбир хәзрәт Кргановны да рәхим итегез. Газиз милләттәшләр, хөрмәтле казанлылар, кунаклар, без бүген Бик үзенчәлекле кичәгә җыелдык, бу гади концерт кына түгел. Чөнки безнең күп еллардан бирле татар дөньясында үз урынын булдырган, татар дөньясының күгендә балкып янган Фәрит Гыйбатдиновның юбилей кичәсе. Ул менә шушы күп санлы якташлары белән үзе җитәкләгән Мишәр ансамбле белән бергә Казанга килеп, үзенең юбилеен билгеләп үтәргә планлаштырган иде. Менә, ниһаять, без шушы үзебез көтеп алган кичәгә җыелдык. Чуашстан татарлары турында күп сөйләргә мөмкин булыр иде. Барыбыз да беләбез, 90 нчы еллардан милләтебез зур күтәренкелек белән бөтен Гасырлардан килгән гореф-гадәтләребезне, йолаларыбызны, гомумән, яшәү рәвешебезне дөньяга яңадан кайтару белән шөгыльләнә. Ул һәр төбәктә, һәр җирдә татарлар яшәгән күп кенә илләрдә шулай безнең бик зур татар дөньясы барлыкка килде дип сөйлибез бүгенге көндә. Менә шул татар дөньясының бик үзенчәлекле өлеше ул Чуашстан татарлары. Без инде күп кенә чараларга килгән милләттәшләребезне шушы Чуашстанга алып күрсәттек, алып барып күрсәттек. Анда яшәүче милләттәшләребезне, татар авылларының бүгенге торышын, Бүгенге 21 гасырда татар авылы ничек яшәргә тиешлеген барыбыз да күзаллыйбыз. Менә шуны ничек яшиләр икәнен күрсәтергә безнең Чуашстан татарларыбыз бар. Шөкер. Менә шушы шушы яшәй яшәү рәвешенең өлгесе, әлбәттә, ул шушындагы милләттәшләребезгә рух биргән, рухын кайтарырга булышкан Фәрит Вәлиевның эшчәнлеге. Ул гына түгел, анда безнең дин әһелләренең эшчәнлеге дә бик калку булып күренә. Менә сәхнәдә минем белән бергә басып торган Альберт хәзрәтнең күп еллардан бирле менә алар икәүләшеп, кулга-кул тотышып, шушы Чуашстан җирендә динебезне дә, гореф-гадәтләребезне дә, яшәү, тәрбия системасын да яңадан кайтару өчен бик күп эшләр башкаралар. Менә Альберт хәзрәт яшәгән Шыгырдан авылын гына алыйк, бүгенге көндә биредә сигез мәчет гөрләп эшләп утыра. Ә мәктәптә, мәктәпләрендә 600 дән артык бала укый. Һәр елны йөзләгән бала укырга керә. Менә авыл ничек яшәргә тиешлеге безнең барыбызга да инде аңлашыла. Алар мәчетләрне дә, бик күп җирләрдә мәчетләрне торгыздылар. Алар мәчетләрне дә гади мәчет итеп кенә түгел, баян бөтен нәрсә күргән, ә бер борынгыдан килгән, болгар бабаларыбыздан килгән архитектура һәйкәлләре итеп торгыздылар. Алар аларны да үзенчәлекле, үзенә күрә игътибарны җәлеп итә торган мәчет биналары калкып чыкты. Менә шушы җирдә яшәгән милләттәшләребезнең тормышын аны сөйләп, сөйләсәң бик күп сөйләп булыр иде. Менә шушыларның эчендә шулар белән җитәкләгән кешеләр бүген безнең сәхнәдә. Фәрит әфәнде бөтен яктан да килгән, ул татар дөньясының бөтенлеге өчен дә бик тырыша. Ул Мичән ансамбле инде кайда гына булмады да, ул Мәскәүдән башлап Себерләргә хәтле, Төркияләргә хәтле, Кырымнарга, бер җирдә дә калмыйча, бөтен җирдә милләттәшләребезнең рухын савыктыру буенча менә татар тормышы яшәсен өчен тырышып, менә алар халкыбызга хезмәт итәләр. Без бүген Бөтендөнья татар конгрессы исеменнән Фәрит әфәндене олы юбилее белән котлыйбыз. Әлбәттә, аңа исәнлек-саулык, киләчәктә дә шулай армый-талмый халкыбызга хезмәт итәргә язсын. Ул бик бәхетле ир-егет, аның бүгенге көндә карап торган үзе, бик хөрмәт итеп карап торган әнисе дә исән. Менә шушы зур бәхетен күпме мөмкин кадәр Саклап яшәсен иде һәм, әлбәттә, ул аңа бик лаек, чөнки аның без әнисенә карата, туганнарына карата, гомумән, халкыбызга карата җылы мөнәсәбәтен күреп, менә ир-егет шундый булырга тиеш, татар ир-егете шундый булырга тиеш дигән фикерне үзебезгә сеңдерәбез. Менә Фәрит шулай ясарга, яшәргә насыйп булсын һәм киләчәктә дә без бергә һәм бердәм булыйк, сезгә дә шуны телибез. Амин, шулай булсын. Бәйрәм бүләкләрсез булмый, Бөтендөнья татар конгрессы исеменнән менә шундый саллы бүләкләр, Фәрит абый, сезгә. Фәритгә ул шушы үзенең гаиләсе кебек яши торган ансамбле белән алар бөтен бергә, шуңа күрә без уйладык, уйладык та, бүләгебез дә бергә утырып самавыр тирәсендә рәхәтләнеп чәй эчергә булсын дигән бүләкне тапшырырга булдык. Рәхим итеп бирегез. Бәйрәм белән. Рәхмәт булсын. Әлфир хәзрәт, рәхим итегез. Бисмиллаһир рахманир рахим. Хөрмәтле дин кардәшләребез, мөхтәрәм милләттәшләребез, хөрмәтле Илдар Зиннурович, Фәрит Абдуллович. Менә мин дә сәхнәдә уйлап торам да, ниндидер мәгънәдә сәхнәдә хезмәт иткән кешеләр муллаларга ошаганнар икән дип уйлап алдым. Безнең дә гомеребез кеше күңеле күреп йөреп уза. Сез дә шулай икән, кеше күңеле күреп, кеше күңелен күтәреп, менә шул олы бер хезмәтне башкарасыз. Һәм менә бүген иртә белән генә Мәскәүдән самолетта монда килгәндә болытлар өстендә кояш күрдем дә, менә шундый бер фикер килде башыма. Без кайсы вакытта шундый сүз кулланабыз. Һавалар матур, ләкин кояш күренми, дибез. Ләкин менә уйлап карасак, ул кояш һәрвакытта бар бит анда. Беркайчан да сүнми. сүнмәгән. Бу кояш белән җир арасында бер күпме болытлар гына каплап тора, шул болытлар ачылды исә, менә кояш балкып, үзенең тагы да җылысын сибә. Менә бу дигән сүзем Аллаһ Субхана ва Тәгалә һәрбер адәм баласына башка җан ияләренә караганда артык буларак җисмани тәрбиядән тыш рух тәрбиясе биргән. Менә шушы рухи югарылыкка омтыла алган кеше генә беркайчан да аңына кояш сүнми. Һәм бу кояшны менә шушы рухы белән олы булган, бөек булган кеше генә күрә ала, ә ул күргәнне башкалар белән уртаклашу, башкаларга да аның өлешен сибә бирә белү, бу инде Алланың аерым бер рәхмәте. Менә бүген Фәрит абыйга без бу залда сезнең белән бергәләшеп барыбыз да бер матур сүзләр әйтергә дип килдек. Әгәр гади иттереп әйтсәк, безнең халыкта ул бик күркәм гадәт, бер-беребезне макташырга да кирәк. Ләкин мактау гына түгел, мин мөфти буларак әйткән теләгем, сүзем, ул Алла каршында шәһадәт бирү, Менә 25 еллык хезмәт, ул безнең милләтебезнең бердәмлеген ныгыту, аның искитәрлек яшереп, яшеренеп яткан ядкәрләрен халыкка кайтарып күрсәтү. Фәрит әфәнде бит мишәр халык биюен яңадан тергезеп, менә аны Казан ансамбльләре күрсәтеп, матур нинди киемнәр белән. Менә әгәр дә ул аны тырышмаган булса, без бит шулкадәр матур тамашаны югалткан булыр идек, күрә алмаган булыр идек. Ул бит аны менә безнең 7 миллион артык халкыбызга кайтарды. Һәм моңардан тыш тагы да менә шул 25 ел без бергәләшеп хезмәт итәбез, ул инде бездән дә алында әнә бу мәдәният юлында юлын башлаган иде хезмәтен. Урмай сәхнәсеннән башлап, күпме авылдагы, күрше авылдагы яшь егетләр, кызлар, оялып тетрәп торган балалар сәхнәгә чыгып, үзләрен дөньяга күрсәтеп, эчке дөньяларын баетып, нинди булдыклы кешеләрне үстерүгә дә Фәрит әфәнде сәбәпче булды. Һәм иң дә кадерлесе, мин күргәне, менә ул бүген милләт турында барыбыз да, Аллага шөкер, сөйләргә тырышабыз. Дөрестән дә ул безнең тамырыбыз. Әгәр дә без аны югалтсак, безнең бернинди кадеребез калмаячак бу дөньяда. Ләкин менә Фәрит абыйларның гаиләсен мин күптән беләм бит инде. Мулла булып та, мәҗлесләргә дә барганым бар, болай да күп утырганыбыз бар. Гаилә эчендәге татар тормышы, менә Вагизә апа белән аларның икәү дөрес матур яшәүләре, аларның ике яктан булган туганнары белән дөрес яшәүләре. Юкка-барга араларын бозмаулары, Мизәйлә апаның да менә нинди акыллы, хикмәтле кайнана булып, аларны җайлап торуларын һәм үзенең менә Фәрит абыйның хәзер кияүләре белән, кызлары белән дә матур яшәүләре, ул шаккатыргыч кына түгел, безгә, татарларга, күпләребезгә менә мисал. Чын татарлар менә шулай булырга тиеш. Һәм, әлбәттә, менә бик зур рәхмәт, быел Чувашстан Диния нәзарәтенең дә оешканына 25 ел. Без бергәләшеп бу милләт юлын, дин юлын, Ренат Зиннурович менә әйтеп узды, аермадык, беребездән беребез узарга тырышмадык, бергә туры атладык. Һәм дөресен әйтергә кирәк, әгәр Татарстан, Казан, Бөтендөнья татар конгрессы безгә бу башлангычларда терәк булмаса, ярдәм итмәсә, безгә күпкә кыенрак булган булыр иде. Без һәрвакыт конгрессның бөтен татар дөньясын берләштереп торган төп оешманың безне аңлауларын, Чувашиядә яшәгән татарларга дөрес матур бәя бирүләрен күреп, шуңа горурланып, Ринат Зиннуровичның һәрбер менә шул конгресс җыелышларында, башка бер конференцияләрдә Чувашия турында әйткән тәмне яхшы сүзләренә кызыгып, гел яхшырак эшләргә тырыштык без. Менә шулай бара ул дөнья. Шуның өчен без сезгә хәерле гомер телибез. Сезнең бу башлаган юлыгыз хәер белән дәвам итсә иде. Әле Фәрит абый болай гына туктамастыр дип уйлыйм мин. Чөнки аның шәҗәрәсен, тамырын карасаң, бөтен яктан муллалар анда. Әле бер яхшы мулла булып та китәр әле Урмайга беркайчан да булса дип торам әле Фәрит абыйны. Менә без Диния нәзарәте исеменнән иң олы бүләгебез безнең Менә Чувашия Диния нәзарәтенең рәисе дә, Мансур хәзрәт тә Иҗтимагый палатаның әгъзасы белән бергәләшеп, нинди бүләк бирик дип уйладык һәм иң, иң дөньяда анардан да кыйммәтле нәрсә булырга мөмкин түгел Аллаһының сүзе Коръән Кәрим һәм бу Коръән Кәрим дә Татарстан Диния нәзарәте һәм кырыктан артык белгечләр бергә кушылып 28 тәфсирне туплап яңа менә хәзерге телдә, яңа түгел, хәзерге телдә безнең милләттәшләребез аңларлык иттереп язылган Коръән Кәрим тәфсиренең тәрҗемәсе татар телендә. Менә без шуны Фәрит абый сезгә бүләк итәргә телибез. Изге ихлас теләкләрегезгә, кадерле бүләкләрегезгә зурдан-зур рәхмәт. Рәхмәт яусын. Теләкләрегез мең белән үзегезгә әйләнеп кайтсын. Рәхмәт бик зур. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, ә без дәвам итәбез. Сәхнәдә Мишәр татарларының җырлы-биюле Кәрван мирас этник тамашасының кичке уены Аулак өй фольклор күренеше. Башкара Урмай авылының Мишәр халык җыр һәм бию ансамбле, сәнгать җитәкчесе Илнар Хисамов, музыкаль җитәкчесе, Татарстанның атказанган артисты Илдус Шәйдуллин, сәхнәләштерү һәм биюләре буенча продюсеры Фәрит Гыйбатдинов. Рәхәтләнеп карагыз! Әле дә булса минем йөрәгемдә көмеш кыңгыраулар чыңлыйлар. Урман буендагы яшь наратлар сине калдырган көйне җырлыйлар. Урман буендагы яшь наратлар сине калдырган көйне җырлыйлар. өздерә. Яшь тай сыман йөрәк тибә башлый, Бабамнарның каны сиздерә. Халкым бөек, аның тамырларын Берәүләр дә эзләп тапмаган. Кемнәр белә, безнең татар халкы Ничә гасыр җирне таптаган. Тезләнмичә иркен яшәгән, башны горур тоткан халкыбыз. Төшенкелек безнең өчен түгел, әгәр татар икән атыбыз. Яшә, татар, бәрәкәтең белән, башны имә, борын чөермә, күз карашың һәрчак туры булсын, авырлыктан кире чигенмә. Яшә җырлап, тирләп эшләп яшә, үрнәк булып үсәр оныкка. Ләкин дөнья мәшәкате белән Ата-бабаларны онытма. Татар халкының шундый затлы, зыялы улы, Татарстанның Чувашиянең атказанган мәдәният хезмәткәре, юбилярыбыз Фәрит Абдулла улы Гыйбатдиновны котларга якташлар да килгән. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Татарстан халык шагыйре, күрше Чичкан авылы егете Ркаил Зайдулла һәм Чувашстан татарларының Казан шәһәрендәге якташлар оешмасы рәисе Фәнис Чабатов. Шулай ук сәхнәбез түренә Бөтендөнья татар конгрессы Казан бүлеге рәисе, Идел буе федераль округының Халыкара ислам бизнесы ассоциациясе рәисе Фәрит Фәиз улы Мифтаховны чакырабыз. Рәхим итегез. Мөхтәрәм кунакларыбыз, сәхнәбез түренә чакырабыз сезне. Хәерле көн, хөрмәтле кан кардәшләр, ардаклы якташлар. Мин иң беренче эш итеп Татарстан Дәүләт Советы Рәисе Фәрит Мөхәммәтшин исеменнән рәхмәт хатын тапшырмакчы булам. Аның тексты бик озын түгел, хәзер сезгә укып та йөримен. Фәрит. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Рәисенең Рәхмәт хаты. Чуваш Республикасы татарларының милли мәдәни милли мәдәни мохтарияте рәисе Фәрит Абдулла улы Гыйбатдиновка. Сезгә татар мәдәниятен үстерүдәге һәм милләтара дуслыкны ныгытудагы нәтиҗәле хезмәтегез өчен чын күңелдән рәхмәтемне белдерәм. Сез, тәҗрибәле җитәкче, милләтпәрвәр шәхес һәм актив җәмәгать эшлеклесе буларак, халкыбызның милли-мәдәни байлыкларын, туган телебезне, рухи мирасыбызны саклап калу һәм үстерүгә, яшь буынны милли үзаң тәрбияләүгә зур өлеш кертәсез. Игелекле гамәлләрегез белән кардәшләребез алдында абруй һәм хөрмәт казандыгыз. Сезгә яңадан-яңа уңышлар телим, иҗади табышларыгыз белән халкыбызны даими куандырып торыгыз. Фәрит Мөхәммәтшин. 1919 елның 2 ноябрь. Медаль генә бар әле. Бу тагын торган медаль түгел, истәлек таның билгесе. Юбилейларда һәм тагын бер башка мәрасимдә кешене үтереп мактыйлар инде. Фәритне, әлбәттә, мактауга лаек кеше, ләкин, Фәрит, син үлмә, алга таба да шулай хәрәкәт ит. Без аның белән бик күптәннән, яшь чаклардан ук таныш, 80 нче еллар башында, мин әле хәтерлим аның менә теге Шушы мәдәни эшләрне башлап йөрүендә, төрле үкенечләрен дә, ләкин бер киенеч мең сөенеч китерә. Менә хәзер инде ул, димәк, үзенең борылып караса, үзенең үткән юлына горурланадыр, чөнки без дә горурланабыз. Ул менә шушы безнең як татарларының фольклорын, халык авыз иҗатын, биюләрен бөтен татар дөньясына гына түгел, чит илләрдә бүтән Халыклар арасында да күрсәтте, безнең якта гына түгел, әйтәм, бөтен татар дөньясы, татарларның нинди икәнен һәм нинди булырга тиеш икәнен аңлата алды дип уйлыйм мин. Әлбәттә, руслар әйтә бит инде, один в поле не воин дип. Бу бер яктан караганда дөрес тә кебек. Ләкин, чыннан да, бер кеше берүзе генә берни эшли алмый. Ләкин иң барыбер икенче яктан караганда бөек дөрес тә түгел. Барыбер бер кеше мәйданга чыгарга тиеш башта һәм аның янына башкалар килергә тиеш. Моның өчен, әлбәттә, ул шәхестән гайрәт, мәсләк таләп ителә. Фәрит безнең менә шушындый, безнең өчен бик кадерле кан кардәшебез. Ул монда мин күп сөйләп сөйли алам, әлбәттә. Шуңа күрә мин бер шигырь белән аңа багышланган бер шигырь белән сүзне тәмамламакчы булам. Фәрит Гыйбатдиновка. Без барасы юллар ерак, мәйданнар киң, без баскан. Көрәшкә әзер халык без, булмасын тик елаштан. Син чыктың исә мәйданга, канат гүя кулларың, ут чыгарып биегәндәй илгә хәбәр юлладың. Азат кеше генә шулай дәртләнеп, ымсындырып, аргамак кебек кырыла аратаны сындырып. Син аласы биеклек бу, сиңа лаек киңлекләр. Рухың коллыкта булмаса, ачыла мөмкинлекләр. Төз чүкмәс затлы аргамак, син дә аңа ошаган, атлар чаба, кеше бии, котылса тик тышаудан. Хәрәкәттә тик бәрәкәт, теттерәсең, тетәсең, җитмидер үзең биегән, безне дә биетәсең. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле Фәрит әфәнде. Дөрестән дә менә бүген без бик матур э, кичәгә җыелдык. Фәрит әфәнденең олуг бәйрәме, юбилее э, кичәсенә. Фәрит әфәнде турында бик күп сүзләр әйтелде. Дөрестән дә ул барлык сүзләргә дә мин катнашам, теләкләргә катнашам. Э, без инде менә Татарстанда яшәүче, Чуашстанда туып үскән Татарстанда яшәүче якташлар оешмасы оештырдык. Аның да төп сәбәпчесе Фәрит әфәнде булды. Аның әйтүе буенча, аның фикерләре буенча шушы әйбер эшләнде. Инде Аллага шөкер, бүгенгесе көндә эшләп киләбез. Э, Фәрит әфәндегә әйткәндә, э, менә бүгенгесе көндә аның оештыргы эшләгән эшләре, хезмәтләре э, чиксез. Һәм алга таба да мин уйлыйм, аның әле эше дәвам итәләр. Алла биреп, исәнлек биреп, бергә-бергә шулай Чуашстанда яшәгән туган Татарстанда яши торган якташлар белән бергәләп тә яңа-яңа проектлар эшләргә булыр Алла бирсә. Менә мин кечкенә генә мактау сүзләре монда, котлау сүзләре безнең якташлар исеменнән и аның эчендә кечкенә генә шунда бүләкләр безнең якташлардан. Хәзер инде мин сүзләрне Хәния ханымга бирәм. Ләйсән ханымга бирәм. Инде кушылып кына әйтәсем килә, Фәрит әфәнде, юбилей инде ул теге тәҗрибә, акыл, шәхсән казанышлар гармониясе. Менә сез шул әйберләргә ия. Һәм шушы булган шушы әйберләрегез, дип әйтим инде, алдагы көндә дә дәвам итсен. Якыннарыгызның, туганнарыгызның мәхәббәте, ышаныч шуңа беркайчан да сезне ташламасын. Менә мин шундый шатланып карап утырдым, сез шушы өлкән буын өчен шундый әйбәт чара тапкансыз. Менә без дә инде скоро пенсияләргә китербез, өйдә утырырга күңелсез булыр. Менә сездән үрнәк алып, бездә дә шундый чаралар, шундый коллективлар оештыручылар булса, без бик шат булыр идек. Шуңа күрә без сездән үрнәк алабыз, рәхмәт сезгә. Фәрит абый, озын сүзнең кыскасы, Фәрит әфәнде, Фәрит Абдуллович, ничек кенә мөрәҗәгать итмәсәләр дә, иң беренче чиратта монда чыккан сәхнәгә чыккан һәрбер кеше бер сүз әйтә, Фәрит абый! Фәрит абый була белгәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Үзебез дә мишәр төзәтсәк, Алла теләсә, яндырып, типтереп сәхнәләрдә озак иттереп яшәтербез. Хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле туганнар, язиләр, мишәрләр, инде мин Бөтендөнья татар конгрессының Казан бүлеге исеменнән сезгә рәхмәтләр әйтәм. Безгә филармониягә Казан шәһәрендә менә шулай Фәрит абыйның, Адаш абыйның юбилеен уздырганга, чуваш халкы, Чувашстаннан килгән татарларыбыз килгәнгә, әлбәттә, күп кенә мактаулар булды. Әлбәттә, әйтәсе килә, кешене мактыйсылар килсә, ул менә шундый матур иттереп, зур сәхнәләр җыеп, аны мактасыннар өчен туган көн үтәргә тиеш. Шулай бит. Ә Фәрит абый бүген кайткач, үзен шундый теге, мин шундый, чынлап та шундый яхшы микән дип, бик кайгырмасын, бик борчылмасын, тормыш бара, әле киләчәк 70, 80, 90 юбилейларында да шулай очрашырга насыйп итсен иде. Ә моның дәвамын әйтәсе килә, әгәр үзең турыда күбрәк беләселәре килсә, нәрсә эшләргә кирәк? РКИга барып депутат булырга кирәк. Мин инде үземнең исемнән менә монда безнең Казан шәһәреннән килгән хатын-кызлар, анарга аны хөрмәт иткән хатын-кызлар исеменнән менә мондый бүләк сезгә аерым биргә куштылар. Безне хөрмәт иткән. Һәм инде үзем исеменнән, Бөтендөнья татар конгрессы исеменнән менә мондый сезгә истәлеккә Казан шәһәренең картинасын бүләк итәсем килә. Әлбәттә, киләчәктә дә бергә чуваш татарлары, Чувашстан татарлары белән бергә татар, Казан. Сез безгә үрнәк булып торасыз. Бүгенге концертка караганда сезнең киемнәрегез, гореф-гадәтләрегезне саклап калырга. Әлбәттә, монда әйтеп киттеләр, Казан шәһәрендә без күп кенә эшләсәк тә, безгә күбрәк сөйләргә кирәк, күбрәк, чөнки монда теге бик сәясәт тә бар, төрлесе, ә сез һаман эшлисез. Без сезгә сокланабыз, киләчәктә дә шундый, әле мин әйтәсе килә, монда бит әле кечедән олыга хәле, пенсионердан балага хәле, төрле яшьтәге кешеләр үзләренең мөмкинчелекләрен, теләкләрен татар дөньясына куялар. Шуңа күрә бу безнең өчен зур үрнәк һәм инде без анарга яхшы яктан көнләшеп тә карыйбыз. Сезгә бик зур рәхмәт. Сезнең милләттәшләрегезнең монда авылдашларыгызга килгән бик зур шундый сәламнәрен җиткерәбез. Бик зур рәхмәт, исән-сау яшик, бәхетле булыгыз. Рәхмәт яусын. Бик зур рәхмәт, мөхтәрәм кунакларыбыз. Зөлфәт, хәтерлисеңме, Аулак өй тапшыруына чакырган идек, Мишәр ансамблен бер килүдә җиде тапшыру төшердек алар белән. Хәтерлисеңме, әйме? Без, без хәтерләү хәтерлибез, тамашачылар да хәтерли микән Аулак өй тапшыруын? Хәтерлидер инде, хәтерлидер, ачылмаса да хәтерлидер. Аннары менә Яңа гасыр телеканалы дер селкетеп кайтып киттеләр Чуашстанга. Мин шуны бик яхшы хәтерлим, исемдә. Синең шул истә калган, ә миңа, миндә истә аларның төяп-төяп килгән күчтәнәчләре, әле дә тәмен тоям. Синең шул булыр инде, Зөлфәт, мин хәтерлим, ул теге синең өй якларына киткән күчтәнәчләрне хәтерлим. Чуашстан яклары элек-электән ул бит дан тоткан шушы Казылы белән, аны үз алар ягында казы дип тә әйтәләр әле аны. Карын дип әйтәләр, ул карта. Һәм бүгенге көндә Аллага шөкер әле Чуашстанда яшәүче милләттәшләребезгә рәхмәт, тәэмин итеп торган өчен бездә юк. Әйдәгез, алкыш белән ансамбле. Шулай итеп, сәхнәбез түрендә Мишәр татар җыр, халык җыр һәм бию ансамбле. Туй йоласы күренеше. Рәхим итеп каршы алыгыз. И, кызым, синең дә кияүгә китәргә вакытың җитте. Безнең нәселдә анадан кызга беләзек күчә торган йола бар. Мин дә сиңа шул йоланы үтәп, беләзекне тапшырам. Сиңа да нәсип булсын, үзеңә кызлар үстереп, туйлар итеп, кызыңа шул беләзекне тапшырырга. Сауларымыз, тукакайлар, сезне елатырга килдек без. Җырлатырга түгел. Урманнан кайткан сулар белән. Бик асыл булыр иде ул, җан. Мишәр халык җыр һәм бию ансамбле. Афәрин! Кайда барма, чын дусларыңны табам. Дуслар белән озын юл кыска. Әллә җирдә дуслар күп булганга, тормышка гашыйк мин. Тормышка. Бу шигырь юллары, әлбәттә инде, Фәрит Гыйбатдиновка тулысынча туры килә. Менә бүген дә Фәрит абыйны котларга дип, аның дуслары килде. Сәхнәдә Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясенең фольклор ансамбле, Кәрван мирас фестиваленең лауреаты, җитәкчесе Лилия Сәрварова. Каршы алыгыз! Хөрмәтле Фәрит Абдуллович, Сезне Казан дәүләт консерваториясенең татар музыкасы һәм этномузыкология кафедрасы исеменнән һәм шәхсән үз исемемнән юбилеегыз белән котларга рөхсәт итегез. Күп еллар дәвамында без сезнең белән традицион мәдәниятне саклап калу буенча уртак эш алып барабыз. Әлеге катлаулы эштә сез милли йолаларны, милли мәдәниятне, безнең тамырларыбызны саклаучы үрнәк камил шәхес булып торасыз. Әлеге тантаналы көндә сезгә исәнлек, уңышлар һәм яңадан-яңа үрләргә ирешүегезне телибез. Татар мишәр җырларының. Җомга көн фольклор ансамбле дә котлый, җитәкчесе Алсу Еникеева. Алсу ханым, рәхим итегез. Фәрит абый, сезне сәхнәбез түренә чакырабыз. Кадерле Фәрит Абдуллович, без безнең Институт культурада сезне бик беләбез, бик яратабыз. Сез үзегез дә Институт культураны бетергән кеше. Сезнең белән бөтен Институт культура безнең горурлана. Без сезне тәбрик итәбез, сезнең бик матур яшь юбилей белән. Сезгә бүләкләр алып килдек без, иҗади бүләк дә алып килдек. И менә шундый филне алып килдек сезгә. Менә шул фил сезне ерак җирләргә илтсен, үзегезнең Мишәр ансамбле белән. Һәм менә безнең Казан бәхетледән чәкчәк. Үзегезнең чәкчәкләр бик тәмле. Ну, безне дә искә алырсыз безнең чәкчәк, чәкчәк белән чәйләрне эчеп. Хәзер беренче җырыбыз сезгә. Кунаклык җыры. Без сезне бу җыр белән, сезнең туган көнегез белән котлыйбыз чын күңелдән! Сезнең туган көнегездә зикер әйтик түрегездә. Бөтен нәрсә бик әйбәт булсын сезгә. Менә хәзер сезнең барабаннарны таныйсызмы? Барабаннар безнеке. Әйе. Менә шул барабаннарда без уйнадык опера театрда безнең юбилеебызда, Институт культуры юбилеебызда. Ә хәзер сезгә шул ук җырны башкарабыз. Ханым, ханбикә. Казан мәдәният һәм сәнгать институтының Җомга көн фольклор ансамбле. Җитәкчесе Алсу Еникеева. Рәхмәт яусын. А сейчас на сцену для поздравительного слова приглашаем директора Дома дружбы народов Чувашской Республики Алексея Юрьевич, Юрьевича Токмакова. Фәрит абый, рәхим итегез. Здравствуйте, добрый день, Фарид Абдулович. Чувашла калаша. Чувашла калашмала, да? Чувашла калашатып. Чын малданах эп хамба, хама палаштарашын сирӗнпе. Чӑваш Республикин Туслӑх Ҫурчӗн директорӗ Токмаков Юрий Алексеевич. Манӑн предшественник пулнӑ Алексей Юрьевич, а эпӗ Юрий Алексеевич. Пӗлме. Эпӗр паян мы сегодня с вами пришли сюда поздравить нашего дорогого, уважаемого человека Фарита Абдуловича. Он сегодня отмечает юбилей, 60 лет. Замечательный, прекрасный юбилей. Солидный такой. То есть в 60 лет он самый мудрый, самый опытный. И жизнь прожита не зря. Создал такой прекрасный коллектив, с которым он выступает везде, и в Чувашской республике, принимает самое активное участие, и в республике Татарстан, и также выезжая с этим прекрасным коллективом в соседние республики. И разрешите сегодня в этот знаменательный день зачитать поздравительный адрес. Уважаемый Ферит Абдулович, поздравляю вас с важным жизненным событием, 60-летием со дня рождения. На протяжении 10 лет вы являетесь успешным и бессменным председателем общественной организации Национально-культурной автономии Татар Чувашской Республики. За это время одно из ярких и активно развивающихся национально-культурных объединений республики продемонстрировало плоды многогранной деятельности и достойно представляет Чувашскую республику в мероприятиях российского и международного уровней. Как руководитель, обладающий высоким профессионализмом и большим опытом работы в сфере сохранения и укрепления межнациональных и межконфессиональных отношений, вы умеете ставить перед собой, перед своей командой сложные творческие задачи и достигать высоких результатов. Сегодня национально-культурная автономия татар Чувашии создает необходимые условия для приобщения соотечественников к татарским национальным традициям, родному татарскому языку и культуре. Активно сотрудничает с Министерством культуры по делам национальности и архивного дела Чувашской Республики, с региональной общественной организацией Ассамблеи народов Чувашской Республики и Домом дружбы народов Чувашии. В этот праздничный день искренне желаю вам крепкого здоровья, счастья, благополучия, исполнения творческих планов, а также всесторонней поддержки коллег. И, пользуясь случаем, хочу всех приглашенных, вы свой юбилей отмечаете все-таки в преддверии великого праздника Дня народного единства, всех вас, которые не безразличны к творчеству Фарита Абдуловича, пришли сегодня поддержать, пожелать крепкого здоровья, всех благ земных и мирного неба над головой. Спасибо вам большое, Фарид Абдулович, за вашу работу. И мне вдвойне приятно сегодня поздравлять со сцены вас, потому что мы все-таки земляки. С одного района, с Комсомольского района, да, ходили по одной земле, пили одну воду. Вы для меня являетесь старшим братом. И еще, пользуясь случаем, хочу попросил председателя регионального отделения Ассамблеи народов Чувашской Республики Лев Пантелеймонович Кураков поздравить вас с юбилеем, пожелать всего самого хорошего, доброго, всех благ. Ну, так как он активный человек, вы прекрасно знаете, да, не смог приехать, находится в Москве, мы планировали вместе. Ну, увидимся. Да, 4 ноября на, на пресс-конференции, которая у нас будет проходить в Доме дружбы народов, он сказал обязательно вас поздравить, где будут присутствовать. Спасибо вам большое. И небольшой сувенирный подарок, чтобы этот с юбилеем, Фарид Абдулович. Юрий Алексеевич, спасибо вам большое. Юрий Алексеевич, тавтапуҫ, кунта килнӗшӗн. Ҫапла пултӑр, пӗрле пурӑнар. Менә бит, телләр белгән, илләр гизгән диләр. Рәхмәт яусын, бәйрәм белән. Ә хәзер сәхнәбез түрендә Качал чуаш гармунчылар ансамбле җитәкчесе Владимир Павлов. Качал чуаш гармунчылар ансамбле. Ай, рәхмәт, егетләр! Күрәсезме, ничек уйный-уйный чыктылар, уйный-уйный кереп киттеләр, әме? Әле, әле дә туктый алмыйлар бугай әле сәхнә артында. Рәхмәт аларга. Фәрит абыйны котларга дип, э, дуслары бик күп килгән. Хәзер сәхнәбез түренә чакырасы килә. Кәрим Тинчурин театрының баш администраторы Зөлфия Башарованы рәхим итегез. Һәм Татарстанның халык артисты Резидә Төхвәтуллина. Хәерле көн, исәнмесез. Фәрит абый, әлбәттә, менә әйтеп үтелгәнчә, бары абый дип әйтәсе килә. Абый дип аны бит юк-бар кешегә әйтеп булмый, якын иткән кешегә абый дип әйтәсең. Иң беренче чиратта үзебезнең директордан укып китим котлауны. Хөрмәтле Фәрит Абдуллович, сезне Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры коллективы исеменнән, шәхсән үз исемемнән сезнең олуг бәйрәмегез, 60 яшьлек юбилеегыз белән кайнар котлыйбыз. Сез театрыбызның уңышлары белән Чувашстан халкын, Урмай халкын таныштыруда күп көч куясыз. Ике республика арасында мәдәни күпер төзисез. Тынгысыз хезмәтегез, милли җанлы булуыгыз өчен зур рәхмәтебезне, олы ихтирамыбызны белдерәбез. Сезгә корычтай нык сәламәтлек, бәхетле озын гомер, бетмәс-төкәнмәс илһам телибез. Юбилеегыз мөбарәк булсын! Театрның директоры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәнис Наилович Мөсәгыйтов. Фәрит абый белән без инде күп еллар бергә эшлибез, гастрольләрдә, иҗади очрашуларда. Әйтеп үтелгәнчә, ике арадагы күперне нык тота Фәрит абый. Бик зур рәхмәт сезгә. Хәзергесе заманда бит киң күңелле, ихлас, олуг йөрәкле кешеләр бик сирәк. Фәрит абый, алга таба дагын безнең дуслык җепләре өзелмәсен, киресенчә ныгысын гына, бергә-бергә озак еллар матур иттереп хезмәттәшлек итәргә насыйп булсын. Менә монда мишәрләр дә мишәрләр дип сөйлиләр. Мин үзем татар булсам да, театрыбыздагы мишәр кызын алып килдем әле котларга. Рәхим итегез, безнең әйтәсе сүзләрне сүз белән генә әйтеп бетереп булмый йөрәктәге сүзләрне. Шуңа күрә без җырга салабыз. Татарстанның халык артисты Резидә Төхвәтуллинадан бүләк. Утлар бозылар, йотып сыгылсаң да, гомер юлын узып, йөрәгеңне тотып егылсаң да, яшәү бар бер кызык. Яңа туган таңны котлап киләм, кулларымны сузып, авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү бар бер кызык. Яңа туган таңны котлап киләм, кулларымны сузып, авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү бар бер кызык. Өмет хыялларны сүндермичә, еракларга узып, гомер узуларын сиздермичә, яшәү бар бер кызык. Яңа туган таңны котлап киләм, кулларымны сузып, авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү бар бер кызык. Яңа туган таңны котлап киләм, кулларымны сузып, авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү бар бер кызык. Уйна йөрәк, бары тормыш көен, кылларыңны сызып, кичерәсе мизгелләргә сөен, яшәү бар бер кызык. Яңа туган таңны котлап киләм, кулларымны сузып, авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү бар бер. Яңа туган таңны котлап киләм, кулларымны сузып. Авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү барыбер кызык. Яңа туган таңны котлап киләм, кулларымны сузып. Авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү барыбер кызык. Авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү барыбер кызык. Татарстанның халык артисты Резидә Төхвәтуллина. Менә 25 яшьлек яшь егеткә чибәр бер кыз елмаеп караса, егет кеше, аһа, бүген ничава күренәм ахыр дип уйлап куя. 40 яшьлек ир-атка яшь, чибәр кыз елмаеп караса, артымда бераз яшьрәк егет басып тормый микән дип борылып карый. 70 яшьлек бабайга яшь, чибәр кыз елмаеп караса, чалбарым чишелмәгән микән дип иелеп карый. Ә менә безнең сәхнәбез түренә чыгып Резидә Тухватуллина елмаеп җибәрсә, аның елмаюыннан күзне дә алып булмый инде. Рәхмәт! Көчле алкышлар Резидә Тухватуллина! Без бәйрәмебезне дәвам итәбез. Чувашия татар милли-мәдәни автономиясе тирә-күрше төбәкләрдәге татар оешмалары, аларның җитәкчеләре белән һәрвакыт дустанә мөнәсәбәттә тора. Менә бүген дә Фәрит Абдулла улы Гыйбатдиновны котларга Йошкар-Ола каласыннан Мари Республикасы Татар мәдәният үзәге директоры Илгиз Зәйнелгарап улы Гайсин һәм Ульян өлкәсе милли-мәдәни мөхтәрияте рәисе Рамис Фарух улы Сафин килгән. Әйдәгез әле аларны чакырыйк. Хөрмәтле дустым, без бер-беребезне инде братлар дип йөрибез. Ошаганмы бер-беребезгә? Минем борында ничего. Инде мин инде икенче көн мондый бәйрәмдә Фәрит дия кавышыйм. Фәрит дустым, сиңа инде чын күңелдән иң изге теләкләр. Бу да брат. Иң изге теләкләр. Тазалык, тынычлык, гаилә бәхете. Менә шулай итеп бергә-бергә гомер буе дус, күрше булып дус яшәргә насыйп булсын. Безнең бүләкләр дә бар. Менә конгресстан самоварга инде менә чынаяклар кунакчыл буларак һаман да безне чәй эчертә. Өметләнәбез инде, тагын килгәч, тагын да тәмлерәк итеп чәйләрне эчертер дип инде. И үземнән инде шәхсән бүләк бик сайладым. Фәрит әфәнде ул матурлыкны ярата һәм дә белә. Шуңа менә шундый менә милли үзәкне тәлинкә бездән булсын. Дуслар, Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле казанлылар, чынлап та без бүген э, Татарстаннан читтә, Казаннан ерактагы уникаль коллективның уникаль җитәкчесенең юбилеен билгеләп үтәргә килдек. Чынлап та без сөенеп, шатланып килдек Фәрит дустыбызны котларга. Мин бүген чын күңелдән әйтәләм, менә Россиянең башка төбәкләрендә эшләүче татар милли автономия җитәкчеләре исеменнән дә мине котларга сорадылар. Шуңа күрә Фәрит аларның сәламен дә тапшырам. Сезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. Чыннан да, ни өчен уникаль коллектив? Менә аны аңлаган кеше генә беләдер. Татарстаннан, Казаннан еракта шундый матур коллектив оештырып, еллар буе таратылган шундый рухи байлыгыбызны бүген Фәрит бертекләп җыючы шундый мөхтәрәм кешеләрнең берсе. Без анардан һәрвакытта да үрнәк алабыз. Рәхмәт. Фәритнең коллективы турында күп сөйләргә була, аны без беләбез. Әлбәттә, сөйләп тормыйм бүген, әмма ләкин менә бер нәрсә әйтәсе килә, Фәрит еллар буе онытылган халык авыз иҗатын җыеп сәхнәгә чыгара һәм регионнарда, төбәкләрдә безгә шуны күрсәтеп, таныштыра әлеге зур байлык белән. Бик зур рәхмәт шуның өчен, Фәрит, сезгә. Һәм икенче Фәритнең зур уңышы белән әйтер идем шуны, ул коллективта әби-бабайлар, картлар гына, пенсионерлар гына түгел, балалардан кечкенә яшьтән алып олы яшькә кадәр анда шөгыльләнәләр, аларда буыннар чылбыры югалмый. Менә шунысы белән дә ул кадерле. Шуңа күрә югалтмас өчен, мирасын саклар өчен шул эшне алып бара. Фәрит алда кенә шул аралашып яшик һәрвакытта да. Без Фәрит белән инде күптәнге дуслар, күршеләр менә без барыбыз да. Алар безгә киләләр, без аларга барабыз үзебезнең артистларыбызны алып. Безнең хезмәттәшлегебез алдагы елларда да шулай матур булып дәвам итсен иде. Һәрвакытта да бергә яшик, аерым торыйк. Без инде. Юбилеегыз белән котлап, менә шушы чемоданны алып килде. Гастрольгә җырга бик җайлы булыр ул. Бу чемодан буш түгел, ул чемоданның эчендә ир кешегә нәрсә кирәк гастрольдә хатыннан башка бар да бар. Хатын-кыз түгел түлке. Чүпрәледән. Хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле Фәрит Абдуллович, Чүпрәле, Чүпрәле мишәрләреннән кайнар сәлам. Без инде күршеләр, күршеләр, күршеләребездә шундый талантлы кешеләр яшәгәнгә, шундый талантлы мишәр ансамбле булганга без шатланабыз. Һәрвакытта да үзебезнең бәйрәмнәребездә, мишәр авыллары бәйрәмнәрендә ул ансамбльне көтеп алабыз һәм һәрвакытта да безнең бәйрәмнәребезне бизи. Сезгә киләчәктә дә уңышлар телим. Һәрвакытта да менә шулай гөрләтеп яшәгез. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт яусын теләкләрегезгә. Менә бит нинди файдалы бүләкләр, әйеме? Рәхмәт яусын, Фәрит абый. Рәхәтләнеп. Хәзер инде безнең җитәкчеләребездән музыкаль бүләкләр каршы алыгыз. Тальянкада татар халык җырларына төзмә башкара Марий Эл Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Гәрәй Мәгъсүмҗанов. Урамнарда гармун бәйрәмнәре. Бәйрәмнәрдән ничек каласың? Өзгәләнә гармуннары илнең, Уятырга адәм баласын. Өзгәләнә гармуннары илнең, Халык җаны, димәк, буш түгел. Әйтер сүзен бит ул гомер буе Гармуннарга, җырга кушты гел. Буш булмый бүген халык җаны, Шуңа карап гамәл кылына. Кемдер җирдә кылыч күтәргәндә, Гармун ала татар кулына. Гармун ала татар, Җилкендерә эчләрендә җаны булганны. Көйләр булып күтәрелә юллар, Җиңеп кара шушы моңнарны. Гәрәй Мәгъсүмҗанов. Ә хәзер Ульяновскидан музыкаль бүләк. Сембер җыры конкурсы лауреаты Җәмилә Мифтахова, шулай ук ул Нур татар халык театры җитәкчесе. Сине көтәм автор җырлар белән. Синең өчен җырлар җырлыйм, иркәм тыңларсың микән? Һаман сине көтеп яшим. Фәрит абый ул укытучы, һәм хәзер без аның укучыларына сүз бирәбез. Каршы алыгыз, Фәрит абыйның 6 яшеннән үк укучысы Айшат Шәрипов сезнең өчен җырлый. Рәхим итегез! Чик туса кинә җаныңда әгәр, Я килсә сиңа куркыныч хәбәр. Мин иргә якын, ерак ерактан, Ышана күрмә, һаман яратам. Ашыга күрмә, ялгыштан сакла, һаман яратам, һаман яратам. Йолдызлы аяз күгеңне әгәр авыр болытлар каплап китсәләр, каршы искән җил капланса тынлык, нык бул син генә, тик син җанымда бирешә күрмә сагышка моңга, җанымда тик син, тик син җанымда. Сакла сөюне, таплама берүк, Олы хисләрне ваклама берүк. Узар гомерләр аккан су кебек, Гомер бер генә, сөю мәңгелек. Узар гомерләр искән җил кебек, Сөю мәңгелек, сөю мәңгелек, сөю мәңгелек, сөю мәңгелек. Айшат Шәрипов! Сәхнәбез түрендә Мишәр халык ансамбленең солисты, Фәрит Гыйбатдиновның укучысы, бүген инде Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясенең этник бүлеге студенты Рәзилә Сиринеева. Җидегән чишмәләрдә җиде улак, җиде улак. Челтер-челтер ага көмеш су, көмеш сулар. абыйга котлыйм юбилее белән. Аларга мин әйтәсем килә, мең, мең зур рәхмәт, Фәрит абый, сезгә барысы өчен дә. Рәзилә Сиренеева. Ә хәзер сәхнәдә Мишәр халык ансамбленең солисты, җиде яшеннән Фәрит Гыйбатдиновның укучысы, Чабаксар дәүләт педагогик университетын музыка кафедрасын тәмамлап, хәзер инде Комсомол район сәнгать мәктәбендә җыр һәм баян дәресләренең укытучысы Азат Фәсхетдинов. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Фәрит абыйны инде юбилей белән котлап, аңа бәхет, шатлык, озын гомер. Һәм инде бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Минем тормыш юлымда, иҗади, иҗади юлымда бик зур терәк булып тордыгыз, Фәрит абый. Булыштыгыз. Дөрес юл күрсәттегез. Бик зур рәхмәт сезгә, баш иям. Исеңдәме, иркәм, таныштык без икәү. Җылы яктан кышлар кайтканда. Көннәр аяз иде, күңелдә яз иде. Яшьлегебез чәчәк атканда. Яшьлегебез чәчәк атканда. Көннәр аяз иде, күңелдә яз иде. Яшьлегебез чәчәк атканда. Яшьлегебез чәчәк атканда. Гөлләр үсә димедә синең белән бергә. Каршыладык күпме таңнарны. Кышлар белән бергә еллар узып китә. Чәчкәләрдән җыйдык назларны. Чәчкәләрдән җыйдык назларны. Язлар бик тиз үтә, көзен кышлар китә. Минутларны куып бимага. Кышлар белән бергә еллар узып китә. Әллә күңел шуңа моңлана. Әллә күңел шуңа моңлана. Кышлар белән бергә еллар узып китә. Әллә күңел шуңа моңлана. Әллә күңел шуңа моңлана. Әллә күңел шуңа моңлана. Фәрит Гыйбатдиновның моңлы укучысы Азат Фәсхетдинов. Бик зур рәхмәт. Ә хәзер сәхнәдә юбилярның тагын бер укучысы, Рәшит Ваһапов фестивале һәм күп кенә халыкара, бөтен Россия җыр бәйгеләре лауреаты. Бүген инде данлыклы Мишәр халык җыр һәм бию ансамбле сәнгать җитәкчесе Илнар Хисамов. Зәңгәр күлмәгеңне киясең дә, зәңгәр күлгә кер дә киләсең. Йөрәгеңдә нинди утлар яна, уйларыңны килә беләсең. Йөрәгеңдә нинди утлар яна, уйларыңны килә беләсең. Зәңгәр күлмәгеңне киясең дә, яшел баланнардан үтәсең. Балын чәчәкләрен җыя-җыя, кемне шулай сагынып китәсең? Балын чәчәкләрен җыя-җыя, кемне шулай сагынып китәсең? Зәңгәр күлмәгеңнең зәңгәрлеге хәтерләтә аяз күкләрне. Нинди иркә сүзләр аша икән күңелеңнең серле битләре. Нинди иркә сүзләр аша икән Күңелеңнең серле битләре. Илнар Хисамов. Сәхнәбез түренә Татарстан Татарстанның атказанган артисты Илдус Шәйдуллинны чакырабыз. Аның остазы Фәрид Гыйбатдинов. 7 яшеннән инде ул Мишәр ансамблендә. Бүгенге көндә Илдус Шәйдуллин Мишәр ансамбленең төп солисты һәм ансамбльнең музыкаль җитәкчесе. Рәхим итегез. Бар дөньям синдер ул, язларым, җәйләрем. Наз була җаныма сөйләгән сүзләрем. Карашыңа кояш, юлымда син юлдаш. Тулган айда йөзле, сөйкемле кара каш. Якыным, ялкыным, шатлыгым, байлыгым. Сагышлы мизгелдә син минем сихәтем. Без килгән бу җиргә бәхетле булырга. Ярамый, ярамый гөлләрдәй сулырга. Яратып һәм сөеп, кадерләп гомергә. Вәгъдәләр бирештек булырга гел бергә. Якыным, ялкыным, шатлыгым, байлыгым. Сусаган чагымда чишмә су салкыным. Бәхетем, тәхетем, рәхмәтем, рәхәтем. Сагышлы мизгелдә син минем сихәтем. Бар дөньям синдер ул, язларым, җәйләрем. Наз була җаныма сөйләгән сүзләрең. Яратып һәм сөеп, кадерләп гомергә. Вәгъдәләр бирештек булырга гел бергә. Якыным, ялкыным, шатлыгым, байлыгым. Сусаган чагымда чишмә су салкыным. Бәхетем, тәхетем, рәхмәтем, рәхәтем. Сагышлы мизгелдә син минем сихәтем. Син минем сихәтем. Илдус Шәйдуллин! Зур рәхмәт. Безнең юбилярыбыз Россиянең төрле почмакларында яшәүче милләттәшләребездән котлаулар кабул итә. Татар дөньясында аның дәрәҗәсе, авторитеты бик зур. Чөнки безнең Фәрит абыебыз ул хөрмәт казанган, ихтирам яулаган затлы, зыялы шәхес. Һәм Чувашиянең Комсомол районы Урмай авылының да бик хөрмәтле кешесе ул. Гаилә терәге, әнисе Минзәйнәп апаның таянычы, тормыш иптәше Вәгыйзәнең яраткан ире, балаларының кадерле әтиләре, оныкларының яраткан бабасы ул, иптәшләр. Һәм инде әйтеп торасы юк, чыннан да безнең Фәрит әфәнде ул милләтебезнең горурлыгы. Тулы зур эш алып барганы өчен, милләтне үстерүдә, телне саклап калуда шушы эшне алып барганы өчен аңа зур рәхмәт. Алкышларыгыз, дуслар. Татарлыкны барлап, туган халкын зурлап, илгә-көнгә хезмәт итәсез. Эшегезнең ямен, тырыш хезмәт тәмен күрми калыр болар димәгез. Күреп, горурланып, балкып, хозурланып, иңегезне тоеп иңнәрдә, туган телне саклап, милләтлекне яклап, яшисез сез татар илендә. Яңа таңнар тусын, көннәр имин булсын, киләчәктә яшик без рәхәт. Килер буыннарга мирас булып калсын сездән күчкән үгет, нәсыйхәт. Сәхнәбез түренә юбилярыбызны, Фәрит Гыйбатдиновны чакырабыз. Рәхим итегез, Фәрит абый. Хөрмәтле газиз кардәшләрем, барыгызга да бик зур рәхмәт. Менә шулай безне сагынып килгән өчен. Билгеле, бүген шундый күп матур сүзләр әйтелде. Мин аны аңлыйм. Кайсы да аванс белән, кайсысы алайдыр. Ну, без инде хәзер бала чага түгел, мактау сүзләреннән ахыры бозылмабыз. Шуннан да милләтеңне яратканда гына шундый эшләрне эшләп була. Ә милләтне без аны ярату, безнең мәхәббәтебез беренче үзебездән булырга тиеш. Аннан гаиләбездән, туган җиребездән. Аннан инде ул дәүләт үзенең эшен эшли. Без еш кына гел эзлибез ягадан, чиктән шундый ниләр, причиналар бар үзебездән түгел. Хәрәкәт булырга тиеш үзебездән. Үзебез хәрәкәтләндә генә үзебез татар милләте булып кала алабыз. Гаиләбез татарныкы була. Туган җиребез татарча була. Илебездә татар буларак зур алырбыз, урын алырбыз. Аллаһы Тәгалә әйткән, көчле милләтләрне саклап калырмын дигән. Без татарлар сезнең белән көчле халык буласы иде. Көчле халык булып, ахыр заманга хәтле татар милләте булып каласы иде. Ә ул тора сездән, бездән, алардан, безнең хәрәкәттән. Рәхмәт сезгә килгән өчен. Юбилеегыз котлы булсын, Фәрит абый! Ә сәхнәбез түрендә Мишәр татар халык җыр һәм бию ансамбле Әй, урмаем! Әйдәгез әле, көчле алкышларга күмик үзләрен! Алтын кояш нурларында, Ямьле язлар сулышында, Җылы җилләр очышында, Юл салынган урмаема. Урмай моңы күңелемдә, Йөрәгемнең иң түрендә, Ата-бабам нәселемдә, Язмышымда бәхетемдә. Урмай моңы күңелемдә, Йөрәгемнең иң түрендә, Ата-бабам нәселемдә, Язмышымда бәхетемдә. Урмаем син яшьлегемдән, Изге сукмак гомеремдән, Йөрәгемдә, бәгыремдә, Мәңге сүнмәс хәтеремдә. Урмай моңы күңелемдә, Йөрәгемнең иң түрендә, Ата-бабам нәселемдә, Язмышымда бәхетемдә. Урмай моңы күңелемдә, Йөрәгемнең иң түрендә, Ата-бабам нәселемдә, Язмышымда бәхетемдә. Изге җирем, тау суларым, Болын кырлар каеннарым, Мәчеттә яңгырый азаным, Милли моңлы туган ягым. Әй, урмаем, бәхет илем, Үткәнем син, киләчәгем, Яшәү дәртем, иминлегем. Мәңге яшә, туган җирем. Әй, урмаем, бәхет илем, Үткәнем син, киләчәгем, Яшәү дәртем, иминлегем. Мәңге яшә, туган җирем. Әй, урмаем, бәхет. бәхет илем, Үткәнем син киләчәгем, Яшәү дәртем иминлегем. Мәңге яшә туган җирем, Мәңге яшә туган җирем. Мишәр фольклор ансамбле. Сезнең алкышларыгыз.